Газиз тавышлар. Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Нәкый сәнгать чыгышы. Халык әдәбияты турында. Hürmetli radyo tınlavшы ittəşlər. Халык әдәбияты, халык авыз иҗаты. Миндә аңа мәхәббәт бигрәк тә бөек шагыйрыбыз Абдулла Тукай аркылы уянды. Аның Шүрәле, Кәҗә белән Сарык, Су анасы кебек матур әсәрләре халык әдәбиятына корылган иде. Шулык Тукай халык әдәбияты дигән лекциясында аның әһәмияте хакында сөйләсә, халык моңнары дигән җыентыгында үзенең яраткан җырларын да җыеп бастырды. Мин үзем бала чагымдан Тукайга ияреп шигырьләр яза башлаган кебек, аның йогынтысы белән үзем дә шул чаптан табышмак җыр макаллар җыя башлаган идем. Бу эш башта шулай халык әдәбиятын ярату, аның белән мавыгу төсендә башланган булса да, бара торгач һәм үсә миндә бу эшкә җитди караш һәм әһәмият бирү уянды. Чынлап та, әгәр дә мин үземне шагыйрь һәм татар язучысы димен икән, һәм аңа хезмәт итәм икән, үзем дә бу халыкны яхшы белергә тиеш түгелме? Кем соң ул татар? Нинди халык? Ни белән яши? Күңеле ни белән тибрәнә? Мин аны яхшы беләмме? Белмәсәм, мин ничек аның язучысы була алам да, ничек аның күңел кылларын тибрәндерә алам? Димәк, мин язучы булыр өчен иң элек халкымның тормышын, ни белән яшәвен, аның телен, күңелен, зәвкын, нәрсә яратып, нәрсә яратмавын, тарихи мирасын яхшы белергә тиешмен. Моның өчен бердән-бер чара аның үз авыз иҗатын өйрәнү. Бу иҗат исә үзе бер киң дөнья. Ул аның җыр, көй, бәйетләре, әкиятләре, мақал табышмаклары, такмак-такмазалары, мифләре, хurafatlары, легендалары, мәзәкләре. Ул аның фразеологиясы, шанычлары һәм башкалары. Кыскасы, халык әдәбияты ул аның тел казнасы, моң казнасы, күңел казнасы. Бу аның тарихи агып килгән яшәү елгасы. Бу аның кайгысы, шатлыгы, өмет һәм теләкләрен чагылдырган Тукай әйткән сихрлы көзгесе. Чыннан да язучы булыр өчен миңа иң элек шул сихрлы көзгене кулга төшерергә кирәк түгелме? Теләсәң Пушкинны, теләсәң Тукайны алып кара. Алар халык әдәбиятына шиксез мәхәббәтләре аркасында шул сихрлы көзгегә ия булганнар. Шул юл белән халыкның тойгысын, нечкә кылын сизгәннәр, йөрәген аңлаганнар. Шул юл белән халык шагыйрьләре булып җитешкәннәр. Чынлап та, үз халкыңның чын телен, чын күңел тормышын белмичә, өйрәнмичә торып, ничек инде үзеңне шул халыкның язучысымын дип йөрергә кирәк. Шулай итеп, мин язучы булуым белән берлектә халык әдәбиятын, аның авыз иҗатын җыю, телен өйрәнүне бер вакытта туктатмадым. Ярты гасыр буена алып барылган бу эштә фольклор буенча бик күп материал тупланды. Шулардан кайберсен өлешчә мәйданга чыгару йөзеннән элегрәк җырлар, балалар фольклоры, табышмаклар китабы чыгарган идем. Соңгы вакытта макаллар туны чыгардым. Халык әдәбиятын һәм тел өйрәнүне мин үз иҗатым белән берлектә һәм аралаш алып барам. Еш кына вакытта үз әсәремне язудан тукталып, мин фольклор өстендә утырам. Халыкның авыз иҗатына, аның тел культурасына ни дәрәҗәдә әһәмият бирүемә шушы факт үзе үк җитәрлек дәлил була алыр дип уйлыйм. Халык иҗаты Идел шикелле илебезне сугарып агып яткан киң һәм үзешчән иҗат. Мин һәрбер әдипкә, һәрбер шагыйрь, һәрбер композиторыбызга, һәрбер җырчыга, актерга, художникка, һәрбер үзешчән сәнгать кешесенә бу иҗаттан авыз итәргә, аның бетмәс төгәнмәс көченнән көч алырга, яки бу сихрлы көзгегә вакыт-вакыт карап алып, халык күңелен күрергә, шул көзгедә үзеңнең урыныңа да күз салырга киңәш бирер идем. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.